Барыгызга да кайнар сәлем. Тиме тапшыруыннан без музыкаль тапшыруыбызны башлыйбыз. Тапшыруыбызда җиңү өчен яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә тимәгә тиз басу кирәк. Инде командаларга килгәндә, бүген бездә Казан филармониясе солистлары. Әйдәгез, алар белән танышыйк. Татарстанның атказанган артисты, композитор, автор, башкаручы, режиссер, сценарист, Кәрим Тинчурин театрының экс-актрисасы, легендар зрелия төркеменең солисткасы, һәм инде менә русча әйткәндә, и коня на скаку остановит, и в горящую избу войдет, и еще споет при этом. Бу сүзләр аңа туры килә, кабатланмас Ләйсән Мәхмүтова. Аның янәшәсендә һәм инде аңа тиң егет дип саныйм мин Шаян ТВның иң якты йолдызларының берсе Әнвәр Хәйретдинов. Әнвәр, сәлам. Икенче тарафымда Казан филармониясе солисты, бик күп музыкаль премиялар лауреаты Алмаз Хәсәнов һәм аңа бүген ярдәм итәчәк шундый мөлаем якты кызыбыз Алимә Валиева. Димәк, кәефләр Шәп. Башлыйбызмы? Әйе. Яхшы, сезнең? Аллага тапшырдык. Аллага тапшырдык. Димәк, дуслар, әйдәгез беренче биремгә күчәбез. Беренче бирем сүзсез җыр дип атала. Хәзер инде безнең командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны аңларга кирәк булачак. Без анда гадәттә җырның ниндидер сүзләрен, юлларын яшереп куябыз. Бер рәсем, бер сүз инде ул. Ләкин җавап бирер алдыннан тимәгә басырга онытмыйбыз. Тимәгә басып, дөрес җавап биргән очракта сезнең исәпкә 1 балл өстәлә. Әйдәгез, карыйк экраныбызга. Тиз уйлыйсызмы сез? Гармон алыйк әле, дускай, түгелме икән бу? Ну, дуслар бар. Дуслар бар. Алмагачлары. Гармон бар. Мин аның белән бөтен Сез үзегезне бутарга яратасыз бугай тормышта. Минем фикерләрем бик күп шуңа күрә. Чуала. Сценарист, режиссер буларак. Фантазия бай. Фантазия бай. Монда гадәттә беләсезме теге иң дөрес җавап иң беренче килгән уй фикер була ул. Гармон алыйк әле, дускай. Гармон алыйк әле, дускай. Гармон уйнатыйк әле. Гармон алыйк әле, дускай, гармон уйнатыйк әле. Яшь чактагы киемнәрне кабат уятыйк әле. Яшь чактагы киемнәрне кабат уятыйк әле. Җавап кабул. Гармон бар, нәрсәдер ала, дуслар бар, һәм инде әйдәгез дөрес җавап тыңлыйбыз. Анар икенчесен дә шул ике җырны беләм инде. Шул әй җырны беләм. Менә хәзер карыйбыз инде. Ләйсән, минем шундый сорау бар. Кем менә бу легендар сүзләрне уйлап тапты? Тирерам, тирерам, тирерам. Регутаулин. Менә шул. Тирерам, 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 тирерам. Шул әйберне. Юк, тиридә үзебез. Сез Сез башкарасыз. Аммана белмәсәң инде син. Узды гомерең заяга, әле белән монда килдек. Менә бит юкка түгелдер мондай шарашулар. Ликбез. Бергә эшләп сусын. Бигә Әниш, күпме бергә эшлисез инде? Мен 8 ел филармониядә. Сез? Мин аны 8 ел беләм. Чөнки мин Но мен килгәндә сез бу җырны җырламыйдыгыз, наверное. Ну без бит инде улгая барабыз, біз бит нигә алмаштырабыз әзрәк репертуарны. Команданы да. Без 20-дер инде. 8 ел эчендә нәрсәләр белдегез Алмаз турында? Кайда яши, ничә баласы? 2 малае бар. Бик талантлы, бик кешелекле. Мин Алмазны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Гомумән, Алла берса, якты йолдызыбыз булачак. Һәм юк, булай да йолдыз инде. Юк, тагын да менә зур күләмгә күчеп, чөнки Алмаз күп кырлы талантлары ул җырчы гына түгел, ул без бит инде шәһәр филармониясендә спектакльләрдә куябыз. Ул спектакльләрдә бик матур катнаша, ул бик әйбәт уйный, рольләр
Шуңа Әлі күрә икәү уйнаган рольләр дә бар. әйе хәтта. Бергә. Менә сез Алмаз турында сөйлисез, мин Әнвәр турында сөйләгән кебек менә бөтенсе туры килә. Шулай менә? Әйе, шул хәтле. Энвер дә шулай алып Әйе, салады. җырлый, алып бара, рольләр башкара. Әйе. Безнең әле Алимәдә алып баручы икән бит әле. Әйе, әле кызынган каядыр кояшта, белмим. Мин ишеттем кая булган. Анталиядә булдым. Мараны сатканга охшаган. Димәк, җавап кабул ителде сездән бисәп 1-0. Кызык башланып китте, шулай дәвам итер дип ышанып калабыз. Әйдәгез, киләсе биремгә игътибар итәбез. Холмагы. Бик кызык рәсем. Атлар. Бар атлар. Пар атлар, әйе баран ди. Пар атлар. Бар атларны жиксин достым. Өйдә йоклап ятмагы. Монда пар атлар Минем репертуардан түгел. менә анда алып китә нәрсәләрдер. Анда барам паратлар. Бар атлар менә бит. Пар атлар майда бетте бугай. Пар атлар майда бетте бит. Менә шуны монда Нинди? ат пар атларда дигән Пар сүз бар. атларда бар, пар атларда 2 тапкыр бар әле ул. Теге Тукайның Җиттереп пар казанны туптырып киттем. Чаптырып атларны күчерсеп тагып. Әйе, шушы бит инде. Әне алда бит Казан. Бу бик борынгы җыр мәллә. Бу халык җыры. Алай юк түгел инде. Алмаса иде син беләсең. Әйе уйлайды. Килә бит инде. Ә? Бар атларны жиксин достым. Ул нидер нигә охшаган теге. Өйдә йоклап ятмагы. Дәнишер. Минең юкмы Рөстәм Закировның атлар турында? Жискын грамоннары бит ул. Онсы түгел инде. Менә шушында тиелешкән. инде? Бу җиңел түгел дөресен әйткәндә бу. Никсез соң сезгә авырларны Сез филармониядән булгач инде без бар атларда алып китермен әле. ну, Минем җыр что ли бу? хәр карыйбыз. Шунда Бар баҗа. атларда җыр. Минем репертуарда. Ничек. Бар атларда алып китермен әле. Тайрары. Иң беренче җырларның берсе бу. Әйдәгез тикшереп карыйбыз алайса сезнең вариантыгызны. Тыңлыйк. Минем репертуарда бит бу бар атларда. Нишнидер башка сүзләр җырлый идегез бу гая. Исәп бергә бер. Исәп бергә бер. Менә мин. Афарин. Малайыз Сәлимә. Булдырасың. Димәк, безнең тагын бер бирем булырга тиеш. Тагын бер бирем. Әйдә. Гармун һәм җырлый. Әйе, ну яхшы. Әйе. Ләкин инде монда беренче заттан әзрәк. Әйдә уйныйм гармун һәм җырлый. Җырлыйм, әйе. Менә Плюс. теге Алина Прокофьевна җырлый гармон чыгамы соң әле? Ансы түгел ди ул. Әйдә уйныйбыз гармун. Гармонда плюс Прокофьева дигәннән, А? Прокофьева дигәннән ул җырны шулай ук бер керәшен кызыбыз язмады микән? Менә кайта алырлар клипта, үзенең туган авылына кайта. Мәскәүнеке. Аһа. Кем соң әле? Кем? Автор башкаручы Гүзәлия? Гүзәлия. Гармончыга. Әйе, җыры. Әйдә инде уйна, кушылып җырлый. Уят көйләрен. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам. Һаман да сагынам. Авыл көйләрен. Димәк, җавап кабул ителде. Тарта искә суза төшкән. булды әллә. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк. Әйдә, гармун уйна, кушылып җырлый. Афарин. Менә бит. Үзенең җырын белде, Гүзәлиянең җырын белде. Юкка гына филармониядә 8 ел тотмыйлар икән. Исәбиккә бер без киләсе турга күчәбез. Киләсе турыбыз интернациональ җыр дип атала. Без инде катнашучыларыбызның башларын тагын ничек катырып бетерик дигән зак кына уйлаганнан соң әлеге сорауга һәм бер җавап таптык. Татар җырларының текстларын алабыз. Онлайн тәрҗемәчедә аны чит телләргә тәрҗемә итәбез. Дөньяда булган бик күп телләргә һәм инде янәдән әйләндереп үзебезнең туган, яраткан татар теленә күчерәбез һәм инде менә нәрсә килеп чыгачагын сезгә тыңлатабыз. Җырлар бик борынгы түгел.
Тыңлап барик, шулай ук монсы да сезгә якын җыр дип ышанып каласыз килә. Тыңлыйбыз. Минем теләкләрем ерак җиңелчә куйга, минем бөтен җанымны үзләштерде, минем көннәр яхшылык, хыяллар юкка чыкты, минем бөтен хисләрем пляжга китте. Авылыма кайта, мине өйгә кайтырмын, минем авыл төнлә йоклый һәм аны борчылар. Матур мин үз кызын сагына, мин кайтырмын, мин шәһәрне әйләнеп кайтырмын, мин беләм, авыл минем кайтуымны көтә. Мин туган шәһәремдә беркайчан да чит кеше булмаячакмын, мәхәббәт уты минем йөрәгемдә яши. Авылыма кайта, мин өйгә кайтырмын, минем авыл төнлә йоклый һәм аны борчылар. Матур болыннар, кызларым сагына, мин кайтырмын, авылыма кайта, мин өйгә кайтырмын, анда эшләгәндә мин бу илдә бәхет табармын, мин авыл тарихына яңа юл язармын, мин кайтырмын. Авыл Турында турында минем инде. дә репертуарда күп инде ул. Юк, бөтен кеше белә торгандыр инде. Алмаз сезгә игътибар бирелде бу айны сезнең. Ну, айдагыз Әйтеп карыймыз. Әйтеп карыйк. Бу минем репертуардан сагынам дигән җыр түгелме икән? Әйрән ташып йөргән чагымны. Мин аларның исемен вообще. Ну, Ну менә күптән түгел генә кene чыкты клип, нигә утырып баралар, нәрсәле ул тракторга. Шул инде. Авыл кайтам әле авылыма. Илдус Шайдуллинмы? Исеме Укыдыңмы? Илдус Без аны Шайдуллин. белән ни төштек әле быел. Кечкенә. Метрога. Метрода түгел. Калай төштегез? Кайтам Я. инде Нигә? авылыма. Кайтам инде астыган якларыма. Яңа елда ни дип төштек инде. Музыкада. Эшкәсендер, но мин җырлап бирдем. Димәк, Шулмы? Илдус Шайдуллин түгел шул Илдус Садыйков. Ярың нәрсә инде? Илдус дигән сүз әйтелде бит инде, дус. Җырым Җыры киңдер. Мин нәрсә җырламармы что? Съемкада төшкәнсең. Юк, җырлап күрсәтмәдем мен. Ну ладно, әйдәк тыңлап карыйк. Сезнеке дә тарих. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап ишетеп барык инде. Авылыма. Инде берәр шушы клипта. Шул. Ник мин дә шуны әйттем инде? Әйткәнсеңдер. Всё, берәм. Но мин җырлап бирдем. Исемен дөрес әйтте. Мин задоңладым. Кем төшкән Юк, нәрсә? кем төшкән, син төшкәнсең, даже кемнең клемя төшкән Шуңа исемне күрә белмәсәң. бергә бер булырга тиеш, потому что мен бөтен киемдә. Бу бәхәс Шулпан Ринатовнага барып җитмәсен өчен без инде икегезгә дә бер бал бирик, шулай бит. Дөрес булсын, шулай булсын. Әйе. Демәк, исәп бергә бер әлеге турда киләсе җыр шулай ук алай мүкләнгән җырлардан түгел, шулай да әйдәгез тыңлап барыйк. Туганым белән ничек пешерергә ул бүген бик матур бергә яшик. Мин моны әйтәм, син ишетмәдеңме? Хисе батыр, минем кочагымда мәхәббәт юк, мәхәббәтсез кочакка алмыйсың. Мин моңа әзер кебек. Мин аның йөрәген сындырдым, сулдан минем көнәп чит илдә бәхет эзләгән син турыкка бәреп кердең. Ни өчен язмыш ул кадәр катаулы? Минем кочагымда мәхәббәт юк, син аны мәхәббәтсез кочаклый алмыйсың. Мин аны бирергә әзер дип уйлап, мин аның йөрәген сындырдым. Көзге яңгыр, еллар һәм тилдем. Забастовка алдына мин гафу итегез, мин сезне кичерә алмыйм. Булат минемчә сөйкер мин. Астагфируллах. Бу вообще яңа Эшкердәйме? җырлар. Ой, кафа. Бу Яңа җырлар булса мен ниндидер күпсен. Норвегия теленә тәрҗемә ителгән бугай. Юк, мин әйтәм, менә бу яңа ни җырлармы бу? Ну, яңа түгел инде алай ук. Ну, Хит инде o, хит җырларның берсе. Минем кочагымда мәхәббәт юк. Мәхәббәтсез кочаклаша алмыйсың. Ни монда шундый алтын сүзләр. Кочаклама, яратмыйча. Яратмыйча кочаклама. Шул түгелме? Тимәгә басып куйгыз инде. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр, ну Әнвәр, ничек син белмисең инде бу. Димәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез дөрес җавапны ишетеп карыйк. Яратмыйча кочаклама. бөтен җырларны Алый беләм йөрәгемне яралама. Монда йөрәгемне яргалама, мин аның йөрәген сындырдым дигән шулайга үзгәргән. Исәп икегә бер җәмәгать. Исәп ни дисәң дә бүген филармония җиңәчәк инде. Киләсе биремне тыңлап карыйк. Таллиндагы парлар безгә карап укый, ике сандвич кебек без шулай парларда җырлыйбыз. Күзләремә карамыйм, үз күзләремә карамыйм. Анда мәхәббәт бар һәм сез үзегез дә аңларсыз. Зәңгәр күлдә ике аккош йөзү яшьлеге тагын бераз укыгыз. Күзләремә карамыйм, үз күзләремә карамыйм. Анда мәхәббәт бар һәм сез барысын да үзегез аңларсыз. Мин әйтәм, кадерле мәхәббәт белән әйтегез, тынычлыкта яшик. Җырлабыз һәм бигез, әйдәгез, тынычлыкта яшик, мәхәббәт белән. Күзләремә карамыйм, үз күзләремә карамыйм. Анда мәхәббәт бар һәм сез барысын да үзегез аңларсыз. Күзләремә кара, мин аларга карамыйм. Кара әле. Юк. Да, Ингрид Нагиева. Ничек?
Қара әлі көзіме, мен де қарым көзіңе. Қара әлі көзіме. Қара әлі көзіме, Сізден шуны күтем бит инде. көзіме, анда сүйі Бар екен, сен аңларсың өзіңді. Бірі жауап тыңлайбыз. Міне сүйі аңларсың өзіңді. Мен білмеймін жырларны. Мұндай жырларны? Меңа искерек жырлар керек. Искерек жырлар керек. Міне сіздің фотоларны қорадық та, бигірек еш екен Лейсен Махмутова дедік те енді. Міне Сіздер білмегеш мен деп кіні жырлар. Исәп үшке бір, һәм әлігі исәп білен біз үшінші турға күшәбіз. Сыңғы тур, сіздің үшін ең жеңіл тур, ләкин менің үшін біраз ғана тұрышырға керек болашақ үшін ки кім турында жырлайым деп атала әлігі жыр. Әлбәтте, бик көп нәрсеге біздің татар халқы жырлар язған, құртларға да язған, мәселен, көбелек құрт болғаш. Һәм енді міне көп кенә шәхесләргә игътибар җитмәгән. Без бу гаделсезлекне төзәтергә булдык һәм кайбер мәшһүр шәхесләр турында үзебез җыр яздык. Сезгә әлеге шәхесләрне безнең җырыбыздан аңларга кирәк булачак. Наил кызы диләр Сарытау якларыннан, ләкин аны барыбер башкала чакырган. Дөресрәге аны сәнгать юлы йөрткән, Казан каласы аны бик күптәннән көткән. Милли киемнәре белән сәхнәләрдә әйләнә, калфакларының саны түгел берәү генә. Күптән түгел әле халык артисты булды, үзе әйтүенчә ул сәхнәдә калды. Бар нотаны ала башкаларга үрнәк, мондый җырчылар сәхнәдә күбрәк кирәк, ләкин сирәк алай җырлый алучы, бары сәләт белән генә юллар ярып баручы. Йоу. Әйе. Любой жыршымы? Любой җырчы. Любой жыршымы? Әйе. Зульфия Валеева, Зульфия Валиева. Дип уйлыйсыз? минем оқытушым. Синең укытышың Зульфия Валиева апуштамы инде ул? Әйе. Кира Атаман. Ну, Наилевна, ул. Ул да Наилевнамы? Ул Сарытау якларыннанмы? Ансын білмеймін, ол халық артисі. Татарстанның. Һәм ул Наилевна. Сары, қояны қоя? Саратов. Сарытау. Саратов якларына? Саратов. Саратау. Ул жыршымы? Жыршы. Білмесек зошау. Юк, бітін ноталарын алғаш оперный не да? Ну, мен оперный, бітінді. просто Кім пока инде? басып Альбина? қана қоямын. Альбина кім әлі? Оперный кто у нас оперный, оперный? Ришат апа? Не, что ли? Алина Шеребжанова, что ли, была? Ну, шул инде, әйдәгіз дұрыс жауап. Ихтибар экранда дұрыс жауап. Алина Шеребжанова. Әйдәгіз келесі береміне сізге яңғыратабыз. Сіз әйткенімше тілесі қойсы уақытта мені бүлдіре аласыз. Шундай гадигені абзый бик добрыйға ұқшаған, нәрсе генә сөйләсә дә шулчам аңа ышанам. Уже? Рөстәм Закиров түгімі? Қойдан. Ну и қойдан шулай тиз. Дұрыс түгім? Юг, айда дальше. Ну, понятно, дальше. Ну, понятно, Ең что... басырақ ұштың бе? Алар басуы кіргенше, әмбәр тегінде тубас тұра, әзірленіп тұра, соңа... А дальше? Yok, сен сели это дальше. Ну и былай. Вади. Можно без музыки. Ышандырлыкта бик малай абруе бик югары, өлкәннәр бик хөрмәт итә яшьләре дә аннары шаналарны мактап Ну, җырлый. мен әйттім бетінде. Мен әйттім аны. Рөстәм Закиров? Сез шибенеп торган кебек басасыз бу. Татарстанның халык Халык артисты Рөстәм Закиров. Рөстәм Закиров дөрес җавап экранда. Ул бит әле хорт бабай Вади. түгел. Абзый, бабай димә. Вади. Исәп бергә бер әлеге турда. Әйдәгез. Алмастырмала. Біздің тағы Юк, инде ул хәтле түгел инде. Тегесе матурак иде. Шулаймы? Җибәрәбез. Гади авыл егете ул тамырлары буадан. Авылда көн күрү авыр ул эш белән сыналган. Гармун белән бергә үсә ул җырмынга күмәлеп. Бездер Мортазин. Шундый тиз, мин шул хәл тырыштым, җыр яздым. Дұрыс түгімі? Бер генә минутка гына үкенмәгәндер ул моңа. Бөтен татар артистлары рәхмәт әйтәләрдер шуңа. Дөрес җавап. Сен үзең язасың бөтен Ей, текстны? мин тырыш малай.
Шыннан да? Әйе. Бір жаға тетегіз. Субханалла, бик мактап. Әйе. Молодец, Алмаз булдырдың. Может, Ах, син! Ах, син! Фирзара Муртазин, исәп 2-1. Өзі татар қызы болып, Россияда танылды. Ең біріншілерден болып Зурбәйге. Или Калимулина. Сейда Мұхамеджанова. Тағыз біз И просто туа- біз Жалғыш әйттім просто бұғай. қайтады. Мен жалғыш әйттім бұғай, ифтарек басаласыз деп. Сейда Мұхамеджанова. Менің вариант. Калимулина белән кем әле беренче Гарипова. Да, Шул инде. Дина. Юк. Или бірсін Юк, ул түгел, әйдәгез. Юк менә әле? Юк шулай. Зәліме бейт бұса отыр, ярамы? Өзі татар қызы болып Россияда танылды. Ең біріншілерден болып Зурбәйгеде орын алды. Ауропада да білділер шундай қызның барлығы. Әйе бірінші қараштан сезмәссәң дә татарлығы. Туған жерін тарта дейлер күпме меңсәң дә юғары. Өзінің туған тілінде тулы альбом шығарды. Ол жырларны тыңла. Алсу? Алсу, Фәриде, Юк, дуэті. Сафина. Алсу Сафина. Алсу Сафина жыршы. Бұл битлинде. Братан. Менә бит. Әйе, звезды поднимаются Выше. Тегісін жіберісіз әличка. Әйбәт, әйді. Ярый ма? Не лоши. Нидер түгел. Дискотека бир әйбәт бу. Ама? Шен бит. Нидер. Ну тегесе мощнейрак инде, ярар. Әйінді. Ну бұл бит топшырының ақыры. Сабиланың монда син әйде. Йоу. Бұл егітнің есімі Нұр сөзінің көпілік саны. Сәхнәден нұрлар шешкенде сен тоқтатып қарағаны. Нургалиев. Сіз жырлап бітіргенде ерік бермейсіз. Әнуар Нургалиев, жауап қабыл етілді. Дұрыс жауап, бар экранда. Әнуар. Алмаз, сен мұны білгенсіз, мен юл бергенсің, наверное, да? Енді ғымым нәтижеге келгенде, біздің 7-ге 5 есәбі білін А командасы жеңді. Алиме, Алмаз, юққағына А командасы түгілдерінде алар. Енді достар, біз филармонияға бітмәс, түкәнмәс, ижады уңышлар тілеп қалабыз. Һәм енді туғры тамашашыларны тілеп қалабыз әлбәтті. Әліге біз сіздің білән сығылашып тұрабыз. Келесі шырашыларға қадар достар. Сау болыңыз!